Уважаемый Михаил Владимирович, прошу дать вашего разрешения на старт производства. Старт производства разрешаю. Екатеринбург бу, экранның икенче ягында Татарстан, Алабуга. Әлеге тантанада безнең махсус икътисади зонада Солерсның двигательләр җитештерүче заводын ачалар. Михаил Мишустин аңа онлайн Екатеринбургта узучы Иннопром халыкара күргәзмәдән хәер-фатиха бирде. Вы сделали очень многое для перевода. Сез тиешле технологияларны бер урынга җыеп, заманча двигательләр җитештерү өчен күп хезмәт куйдыгыз. Моның өчен Татарстан җитәкчелегенә, Россия сәүдә министрлыгына рәхмәт җиткерәм. Тантанада Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Ул сәфәр белән Екатеринбургта иде. Солер двигательләр заводы Алабугада 2015 елда ачылды. Анда Ford машинасы өчен Sigma двигательләре җыйдылар. Аларны 2019 елга кадәр җитештерделәр. Сегодня мы готовы перезапустить наше предприятие. Бүген без предприятияны яңадан эшләтеп җибәрергә әзер. Ул Россиядә двигательләр җитештерүче иң заманча һәм югары технологияле предприятиеләрнең берсе. Проектка 2 миллиард сум инвестиция кертелгән. Завод тулысынча автоматлашкан. Монда елына 50 мең двигатель ясый алачаклар. Алар Евро 6 стандартларына туры килә. Мондый двигательләр Soler, УАЗ, КамАЗ компас автомобильләре өчен ярый. Шулай ук судны, авыл хуҗалыгы техникасы һәм энергетикада файдаланырга җыеналар. Иннопром халыкара сәнәгать күргәзмәсе. Монда Россия һәм чит илләрдән транспорт, IT, энергетика, медицина техникасы юнәлешендә эшләүче предприятиеләр үз проектларын тәкъдим итә. Быел 600 оешма катнашты. Төп партнер Беларусь. Рөстәм Миннеханов аларның продукциясе белән танышты. Рөстәм Миннехановны Татарстан павильоны белән таныштыралар. Анда республиканың сәнәгать предприятиеләре үз продукциясын тәкъдим итә. Рәис проектларны карады, җитештерүчеләр белән аралашты. Мощность могу сказать. Да, они сейчас из Китая в основном завозятся, потому что в России вообще никто не делает. Бу инде Иннопром үзенә күрә бренд булып тора һәм Татарстан белән Урал арасындагы менә шушы арадашлыкны ныгыта торган бик шундый матур, ныклы күпер. Ульяновск павильоны Солерс Атлант ашыгыч ярдәм машиналарын тәкъдим итә. Ике төбәкнең күршеләр булуын исәпкә алып, сәүдә-икътисади элемтәләрне ныгыту өчен мөмкинлекләр зур ди Рөстәм Миннеханов. Әлегә төбәк-ара товар әйләнеше 7 миллиард долларны тәшкил итә. Монда Татарстан рәисе Ульяновск өлкәсе губернаторы Алексей Русских белән хезмәттәшлекне арттыру турында сөйләште. Алексей рад, хорошо, что такие вот форумы Иннопром. Шулай ук рәис Таҗикстанның сәнәгать һәм яңа технологияләр министры Назар Азиз Савзали белән очрашты. Алар нефть химиясе, медицина юнәлешендәге хезмәттәшлек турында фикер алышалар. Таҗикстанны дарулар белән тәэмин итү мәсьәләсе кызыксындыра. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.